спектакльны карау белән шунда ук фикер әйтүе бик кыен әйбер инде ул. Аны берничә көн уйлап йөрергә, аны аңламаган җирләрен аңлап бетерергә, ничектер күңелдә башка сәнгать әсәрләре белән нидер чагыштырулар, параллельләр эзләргә кирәк әле. Алайда менә караганнан соң менә дәрхәл килә торган фикер ул бер яктан бу Тукайның рухына бик нык туры килә. Чөнки Тукай бик популяр шагыйрь булган. Һәм бу бик популярны иттереп куелган. Әлбәттә, популяр дигәнне дөрес аңларга кирәк инде. Төрле сәнгать бар. Күп кеше аңлый торган сәнгать, бар күп кеше аңламый торган сәнгать. Бу менә минемчә күп кеше аңлардай. Ул яктан яхшы сәнгать. Без Тукай турында бик күп беләбез кебек, һәм шул вакытта бер нәрсә дә белмибез кебек дип сизәм мин. Һәм бу спектакль безгә бу күп сорауларга җавап бирә кебек. Һәм чынлап та Тукай Казаныбызга кайтты. Шуңа күрә Камал театрына килегез. Бу спектакльне күрми калырга кирәкми. Һәм әйтәсем килә, бу спектакль Тукай турында гына түгел, бу гомумән минем өчен менә шул гасыр турында, шул заман турында без югалткан ниндидер чор турында. Һәм шуның белән ул тагын да катырак үзәккә үтә. Җылап та беттем, көлдек тә рәхәтләнеп, бөтен дөнья мәшәкатьләрен онытып, шул хәтле искиткеч ул актерлар. Барысын да яратам, барысын да беләм, бик яратам театрны. Искиткеч булды, премьера. Искиткеч дип әйтә алам, бер сүз белән генә, ләкин менә тирәнтен фикер йөртер өчен, минемчә әле мин бу спектакль турында тагын бер 3 көн уйлап йөрәчәкмен. Уйлап, аны әкрен башта анализлап, тагын күз алдына китереп, шундый бөек шәхеснең тормышын, биографиясын үз эченә сыйдырган, ничәдер сәгать вакыт аралыгында тамашачыга менә шул оригиналь рәвештә, төрле символлар аркылы күрсәтә алган авторларга мин әфәрин диясе килә. Күрсәтә алган актерларга әфәрин диясе килә. Искиткеч шундый команда эше дип әйтергә мин. Һәм һәрберсе профессионал. Һәм бу Галиәскәр Камал театрында һәм гомумән татар милләтенең дәрәҗәсендә күтәрерлек, шундый спектакль күтәрерлек әсәр, искиткеч. Һәрбер минутны менә бу камерны дип әйтим. Һәрбер минутны, һәрбер секундны тоясы килде, татыйсы килде, карап каласы килде, искиткеч. Браво. Бик матур Камал театрында, кеше залда бик матур спектакль карадык. Без белгән һәм без белмәгән Тукай турында. Һәм инде шунында менә күздән яшьләр чыкты. Һаман шул хисләр белән яшибез әле. Һаман да яшим әле, шул хисләр белән чыгып китеп булмый. Бу инде теге нидәге памятниктагы Тукай гына түгел. Ул да нәкъ безнең шикелле кеше булган, гап-гади кеше булган. Шулай яраткан, шул хисләр белән янган, халык өчен дип яшәгән, милләт өчен дип яшәгән. Артистларның уйнавы шул хәтле ихлас, шул хәтле ышандыра торган. Тукайыбыз бөтен икенче яктан ачылды, бөтен икенче яктан ачылды. Бик зур рәхмәт барысына да. Афарин дип әйтәсе килә.